Хаумыгыз, Сәлем каналында Ишимбай телевидениеһы, эфирда яңлыктар, студияла Лилия Дәлбаева. Бүгенге тапшыруда. Ишимбайда кайда һыу була? Калабызда яшь экологтарның 15-нче республика слет конкурсы үтте. 6-нчы Бөтә дөнья фольклориадаһы башлануга һанаулы көндәр калды. Хары кыркылсы Мортаза Солтанбаев Ишимбай яктарында. Нефте касабаһы янында юлдар һалына. Быелгы яй Ишимбайдарды ныклыкка һынай. Термометр баганаһы көндән-көн күтәрелә бара. Һуңгы көндәрдә эҫелек 30 градустан ашыу була башланы. Бындай вакытта халык һыу буена агыла. Ишимбайда кайһы урында һыу була? Буны безнең хәбәрселәр асыкланы. Тәйрүк яуаплыгы сикләнгән йәмгыятенең хезмәтләндерү оешмаһы директоры Владимир Никитенко әйтүенсә, Агидел буендагы пляж тулыһынса кәрәкле корылмалар белән яһазландырылган. Барлык санитар-эпидемиологик талаптарга җавап бирә. Балалар өчен айрым һыу урыны кәртәләнеп алынган. Коткаручылар иртәнге сәгать 8-дән киске сәгать 8-гә тиклем эшләй. Безгә ял итү бик охшай. Безнең балалар һыу ину сезонын 3 сәгатьне элек башлап ибәрделәр. Мына бүгенге көнгә хәтлем киләләр, һыу инәләр. Бик охшай, мына кафелар куйганы. Һыу инеп чыккандан йөгереп барып пашарга алалар үзләренә. Таза, иркен. Монда нитергә ялтырга була, кадам әйтә тегендәрәк үсте. Ну, таккана тегендәрәкте. Әле яган шәйләр бит. Анда адамга кепилме, нәмкәте. Ну, тияктар. Әйе, пляж амаклы микәен, әйе. Ну, монда адрак песок булды һине, әйбәт буларын. Самое главное. Неге бәләкәсләргә. Ошо көндәрдә рәсми рәвештә Тәйрүк елгаһы буенда тагыла бер пляж асылу көтелә. Елга төбе тазартылган. Бассейнда 2 тапкыр һыу алыштырылган. Синоптиктар алдагы көндәрдә лә эҫелек вәгъдә итә. Тәйрүккәме, Агидел буенамы? Рәхәтләнеп һыу инер ял итер өчен урын җитерлек. Тик хәвефһезлек саралары турында гына онытырга ярамай. Хәнә Максутова, Артем Наговицын, Ишимбай хәбәрләре. Ишимбай калаһында яшь экологтарның 15-нче республика слет конкурсы үтте. Сарала Башкортстандың төрле калаларынан һәм райондарынан 15 команда катнашты. Балалар өчен 3 көнлек кызыклы программа оештырылды. Тулырак киләһе сюжетта. Яшь экологтарның слет конкурсын үткәрү республикала матур йолага әйләнгән. Курсаулык утраудары дуслары дип аталган слетта катнашучыларны калабызның Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2-нче Башкорт гимназия интернаты ихлас кабул итте. Конкурста Башкортстан Урман хуҗалыгы министрлыгы, табигатьтән файдалану һәм экология министрлыгы булышлыгында Башкортстандан Мәгариф министрлыгы хезмәткәрләре, республика балалар экология, биология үдәге педагогтары баһаланы. Балалар 7 һынаудан аша үтте. Әмма был уларды куркытмай. Тәрән белемдәре уларга иң яхшы һөдәмтәләргә өлгәшергә булышлык итә. Мин үзем курсаулык хезмәткәре. Ошо шарага республика конкурс слетына арнап ошо кыштан бирле командабызды әзерләйбез. Командабызда безнең 6-нчы, 7-нче, 8-нче класс укучылары, алар барыгы Белорет районының Инер касабаһының 1-нче ханлы мәктәбе укучылары. Кичә безнең килү менән асыл тантанаһы булып үтте. Һуңыннан безнең геопарк тарата үзе белән таныштыргандан һуң мына без курсаулыктың хезмәткәрләре, курсаулык хезмәткәрләре, милли табигать паркларының хезмәткәрләре үзләренең биләмәләре буенча һораулар бирделәр балаларга викторина рәвешендә. Киләһе конкурс ул булды безнең визиткалар конкурсы. Бында бик матур саралар үткәрәләр. Безне һәйбәт итеп урынлаштырдылар. Иртәгә без турслет менән Торатауга менергә тиешбез. Мин анда бер касан да булманым. 3 көн буе барган сарала слетта катнашучылар төрле конкурсларда катнашты. Гыйльми эшләр буенча сыгыш яһаны. Ял сәгатьләрендә кызыклы уеннар уйнаны. Рәхәтләнеп күңел асты. Бер-бере менән аралашты. Шулай ук кунактар Торатауга сәяхәт кылды. Хәнә Максутова, Ольга Валитова, Артем Наговицын, Ишимбай хәбәрләре.
Алтынсы бөтә дөнья фольклориадаһы башлануга һынаулы көндәр калды. Берничә елдән фольклор коллективтарны каршылаучы муниципаль берәмәкләр арасында Ишембай районы ла бар. 9 июльдә безнең калага 6 илдән Казахстан, Австрия, Колумбия, Испания, Индонезия, Польша барлыгы 300ләп кешенең килүе көтелә. Ишембайдар килгән кунакларны халкыбызның мәдәнияте, йолалары менән таныштырасак. Көндең тәүге яртыһында Невский стадионда кала һабантуе башлана. Төп саралар Ленин майданында үтәсәк. Ишембайдарга сит илдәрдән килгән төрле милләт халыкларының мәдәниятен якындан күрү мөмкинлеге булһа, алыстан килгән кунаклар безнең юлаларды карайсак. Әлеге вакытта репетициялар бара. Фольклориада саралары калабызда бер көнгә билдәләнһә лә, ул йөкмәткеле, бай булмакчы. Безнең әле бөтә дөнья буенча фольклориада узгарылырга тора. Шуңа күрә без әзерләнеп ятабыз инде бuna. Ошы сарала без катнашуыбызга бик шатбыз, чөнки минең коллектив Юрматы башкорт халык фольклор ансамбле катнашканга мин бик горурланам. Безнең әле прологка әзерлек бара. Ошы фольклориаданы асып ебәрергә әзерләнәбез инде. Харык кыркау башкорт халкында иң борынгы юла. Элек катын-кызлар бергәләп кул кайсылар менән харык йөнен кырккандар. Хәзерге вакытта кул көсөн заманса прибордар алмаштыра. Халык арасында харык кыркаучылар да һирәгәя. Муртаза Солтанбаев онытылып барган юланы тергезүчеләрнең береһе. Халык арасында танылу яулаган оста Ишембай яктарына ала килде. Тулырак Хәнә Максутова сюжетында. Муртаза Султангулов Федоровка районының Олы Сытырман авылынан һәр көне кырку менән мәктәптә укыганда ук шөгыльләнә башлай. Олыларга ярып иптәшләре менән фермага йөрөй. Шул вакыттан ук бу һөнәргә кызыксыну уяна. Данлыклы шундай харык көнен алусы неләр менән бергәшләнә инде. Фәнил дигән абзый, Салават дигән абзый менән эшләмә. Шуны анда булдылар. Таблыбай, Бүләкбай абзый, Ахмеров, Инвер абзый, Валишин Гайсар абзый ана шулар менән өйрәттеләр инде 9 класста биткәндә. Шуны онда ул вакытта совхозда безнең харыктар бик күп булды. 12 меңгә якын харык булды. Харык йөнен кыркылсының исемен алып тарафтарда ла беләләр. Уны ел һайын Башкортстанда гына түгел, Татарстан, Хамар, Ырымбур өлкәләренә лә сакыралар. 2000 елларда башлаган бу шөгылем төп һөнәргә лә әйләнеп бара инде, ди ул. Муртаза Султанбаевтың теләге зур. Соңгы вакытта ынтылып барган харык йөнен кыркыл шөгыленә яшьләрдә лә ялеп итү. Заман башка, зан башка ди халык мәкале. Безнең атай-атайларыбыз башкорт халкы харык йөнен кайсы менән сәгатьләр буе алһа, менә бу машинка менән 3 минут ичендә харык йөнен алырга була. Харык йөне кыркы ustaһын Ишембай районының Эткыл авылы эргәһендә урнашкан Гусева крәстиян фермер хуҗалыгына сакыргандар. Хуҗалык 2011 елдан алып харык үрсетү менән шөгыльләнә. Әлеге вакытта онда 300 баш мал асрайдар. Муртаза Солтанбаев та республиканың харыксылык менән шөгыльләнгән башка хуҗалыктарында ла көтеп калалар. Хәнә Максутова, Илназбек Кужин, Ишембай хәбәрдәре. Башкортстанда бына икенче адына гадәттән тыш эҫелек тора. Томранан күптәр ыҙалана. Халык ямгыр яуганын, көндәрҙең бер аҙ халҡын айтканын көтә. Әлбиттә, иң яҡшыһы хеҙмәт урынында уңайлы шарттар тыуҙырыу. Бындай эҫелә эшләү ауырмы? Эҫегә нисек түҙеп була дигән һорауҙар менән Невский ҡасабаһы янында юл һалған эшселәргә мөрәжәғәт иттек. Кайһы бер һөнәрияләре ел миҙгеленең ниндәй булыуына ҡарамаҫтан иртә таңдан алып ҡара кискә тиклем эшләй. Уларҙы 30 градустан артыҡ эҫе лә ҡурҡытмай. Стәрлетамаҡ ҡалаһының 7-2 колонна эшселәре тап шундайҙарҙан. Юлсылар өсөн бөгөн дә ҡыҙыу мәл. Ишембай ҡалаһына киткән юлда тау башында иртән иртүк көслө КамАЗдар килеп туҡтай. Улар яңы биҫтәгә балсыҡ ташый. Заман талаптарына яуап биргән көслө техника ярҙамында юлдар күтәртелә. Эш 1 минутҡа ла тынмай бында. Көндәр эҫе торуға ҡарамаҫтан, юл һалыусыларҙың кәйефтәре шәп. Мында без юл салабыз инде. Мин юлны трамбова итәм. И эссе көндәрдә дә иртәнге 8-дән кичке 7-гә хәтлек эшләйбез. Эсселек олай комачауламый, яңгыр булса олай эшләп булмый. Эҫе көндәрдә эш көнөгөҙ ҡыҫҡармаймы? Юк. Барыбер 7-гә хәтлек. Иртәнге иртүк 8, менә бүген 8:13 минуттан килеп бит. Эҫенән нисек ҡотолаһығыҙ һеҙ? Вентиляторлар включай итәбез. Ана погрузчиклардан ни бар,
кондиционерлар. Әлі планировка шлейбіз. Планировка шлейбіз, тіге катайды да. Анасын акциясы сыпайды да біз. Эти күндә эшләү авыр түгелме? Ауыр, но шлейбіз. Эшләйм, погрузчикта. Эшләйм итінде уже давно. 12 жылдан. Эселік мешайтмейді, мұнда кондиционер, әйвәт техника яңы. Юл халу өсен яуаплы Марс Шәфиев әйтүенсә, 2 ай эсендә Нефтьсе касабаһының яңы биттәһендә 3 километр ярым юл халу күдаллана. Оның өсөн 10 берәмек техника ялип ителгән. Юлсыларның яхшы кәйфтәре авырышты еңләйтергә ярдәм итә, ди Хужа. Хәнә Максутова, Илназбек Кужин, Ишембай хәбәрдәре. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әделбаева булдым. Киләһе осрашканга тиклем һау сәламәт булыгыз.